Соңгы елларда язмыш тапшыру кысаларында нинди генә күренекле шәхесләр, нинди генә һөнәр ияләре һәм нинди генә язмышлы кешеләр булмады. Барысы да сезнең күз алдыгызда. Ә менә бүгенге кунагыбыз һәм әлеге һөнәр иясе безнең тапшыруда әле бер дә булганы юк иде. Һәм шунысы кызык, бу һөнәр ул ят түгел беребезгә дә. Без ничек кулыбыздан киләме, килмиме, әлеге һөнәрне яратабыз, үзебезнең кулдан килгән эшләргә тырышабыз. Нинди һөнәр икәнен әйтмим әле. Бер ярты гына секундка булса да интрига калдырам. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең чыннан да бик тә күренекле шәхес һәм бик тә күпләребезгә таныш булган шәхес кунагыбыз. Ул да булса Татарстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, республика күләмендә уза торган бик мөһим чараларның баш режиссеры Айрат Ринатович Хәметов. Исәнмесез? Хәерле. Исәнмесез, Айрат Ринатович? Инде һөнәр турында сүз башлагач, инде аңлагансыздыр. Әлбәттә, республиканың баш биючесе дисәм дә, мин аны ялгышмам, чөнки без ничектер телибез бит, теләмибез, без бар биюче төз алмыйбыз. Шулай бит кулыбыздан киләме, юкмы? Шуннан да шулай бит, әйме, бөтен кеше дә бии аламы, ничек уйлыйсыз? Шуннан да була. Ни димәктән, менә карагыз әле, бала дөньяга килә. Беренче ул нәрсә ишетә? Ул музыка ишетә. Ә музыка уйный башлагач нишли ул? Ул бии башлый. Аяклары селкетә башлый, куллары селкетә. Тумыштан ук. Һәрбер бала бии башлый. Шуңа күрә алар кешене дә өйрәтеп була, өйрәнәсе килсә. Бәлки ул өйрәнмәсә дә, ничек булса да, ул бит инде көйгә ничектер хәрәкәтләр ясаган, ул үзенчә бар бии бит инде. Әлбәттә. Менә бу бию ул сезгә ничек әйтик, каннан киләме ул? Яисә ул сезнең мәхәббәтегезме бәләкәйдән үк шушы һөнәр? Яисә инде ниндидер бер вакыйгалар сезне шушы һөнәргә алып кереп киттеме? Ничек булды ул? Үзеннән үзе минем иң беренче һөнәрем кичкенә чагымнан ул колхоз председателе буласы киләдер. Ни димәктән, мин бит Әтнәдә үстем законы һәм инде гомер буе фермада булышып, чөнки дәвани фермада за ферма булып эшлидер, терлекче булып эшлидер. Шуңа күрә миңа ферма бик якын иде. Һәм әлбәттә инде Әтнәдә ел сайын Сабантуй үтәдер. Һәм инде үзебезнең урам, менә урамда без балалар Сабантуй алдыннан концерт куядыр. Бер тапкыр миңа кемдер кызлар басты да, мин үземнән үзе бейеп киттем. Шуннан миңа әйттеләр: "О, Айрат җиңел басасың икән." Шуннан үзеннән үзе шулай итеп ничектер. Димәк, ул канда булган үзеннән үзе генә. Ни димәктән, әти дә, әни дә, әти бик матур җырлыйдыр, әни бик матур бии минем. Әйдәгез әле әти әниләргез турында сөйләгез әле. Кемнәр алар һәм гаиләдә ничә баласыз, бала чагыгыз турында? Мин бер үзем. Сез иркә малаймын яки? Иркә дип мин күбрәк дәвани белән үстем, дәвани карт әби белән үстем. Авылда ни димәктән әтиләр Казанда эшлиләр, мине җәйгә кайтарып куялар, или каникулларга күбрәк мин авылда, авылны яратам. Сез тумышыгыз белән Казан малай? Казан, мине үсешем белән Әтнәдә, ни димәктән, мин үземне дә Әтнә егете дип җиртәм, мине дә шулай итеп әйттеләр, Әтнә безнең егет диләр. Әтием гомер буе МВДда, милицияда эшләде, полицияда. Ул бик яратып, анашның пенсия чыгып, кызганычка каршы әтием вафат, китеп барды бу дөньядан. Инде күптәнме? 6 елда. Бик озакта түгел вакыт үтмәгән икән әле. Шуңа күрә безнең өчен бик авыр минутлары. Әни инде гомер буе банкта эшләде, Әтнәдә эшләде. Аннан соң инде менә хәзерге әти киткәч, алар дәвани белән икесе генә калганнар. Мин аларны Казанга алып килдем. Казанда алар икесе яшәделәр. Кызганычка каршы менә 2нче ел була инде. Дәвани дә китеп барды, әни бер үзе. Бер үзе дип әйтә алмыйм, чөнки минем әни ул бик тә дәртле, ул актив, ул английскийда өйрәнә, компьютер белән дә кызыксына, һәм инде менә сәяхәткә җөрергә ярата, тырнаклар, чоскалар белән шундый ул минем. Шуңа күрә менә әле бүген генә санаторийга китте. Шуңа күрә аның бик иҗади тормышы, һәм инде ынлыкчыларын да өлгәргә карый. Шуңа күрә шулай итеп матур итеп яшәп ята. Алай икән. Менә халыкта шундый бит мәкаль бар, ул миңа калса бөтен халыкларда да бардыр. Урыслар ярата бу мәкальне, аюны да бергә өйрәтеп була диләр. Шулаймы? Сез шулай дип уйлыйсызмы?
Тиректен тора торгандыр. Һәрбер кешене өйрәтеп була, күп кенә менә хәрәкәтләрнең төрлесе бар бит. Без биюне кай вакытны үзебез дә бутыйбыз. Иҗат сәнгать яратучы бию бар. Һәм инде профессионал биючеләр бар. Алар аермалары бик дәү. Үз өчен белән Үз өчен аермасы. Ягъни фольклор биюләр дә бар. Әйе. Борынгыдан килгән менә әбиләр бии торган. Но аларны сәхнәгә менгәнче менә бу костюмны да караганда, ул бит авыл костюмы. Безнең рәсем белән бу биюне ничәнче еллар булгандыр? 96-97 елларда без аны куйдык. 25 ел элек. 25 ел элек ул бер сабан туенда бер хәрәкәтне күрдек тә, шу сабан туендан кайтып, төнне белән без аны куйдык. Лейсан костюмны миңа бик тиз кирәк. Мин яратмыйм. Мин кызык кеше. Аннан без икенче көнне кушы без моны биедек. Лейсан төне буе андашын костюмны тыгып чыкты. Лейсан үзе тикте бит костюмны. Машалла. Шуңа күрә ул үзеннән ул тегәргә ярата, иҗади кеше тормышта да. Аны ул фильм особый бик фантазиясы көчле и шундан гомер буе популяр булды безнең визитная карточка. Һәм инде бүгенге көндә аны безнең солистларыбыз Раил белән Айгөл Киямова, Раил Ганиев менә аларга без аны тапшырдык, чөнки ул бик матур бию. Ул шаян бию бит, шаян бию. Егыласыз күтәреп китә бит. Менә шул бию. Мин ул турыда сорамын дигән, ләкин сүз чыккан икән, соңрак сорамын дигән уемда бар иде. Сүз чыккан икән инде сорыйм әле шул турыда. Шуннан да ул инде тамашачылардан ишеткәне бар, ничек күтәрәм икән бу кичкенә генә Лейсан айраттан дип. Аны үзенең приемы бар, чөнки ул аны биючеләрне әйтәләр, аяк белән урыйлар дип. Күбрәк баш белән урыйсың бит аны. Ничек итеп күтәрергә, ничек Лейсанның биле ышкынмасын, авыр булмасын. Шуңа күрә ул вакытта концертта корпусны бик матур итеп җыясың да, и иң өстенә генә ул сине булып салар, алып чыгып китә. Әле Лейсан кай вакытны секрет та куядыр мине. Ул вакытта минем гәүдәләрем икенче төрле. Менә бу костюм сезнең ул кайда саклана? Ул сезнең өйдә бер раритет буларак мәйсә музейда кайда? Юк, безнең бөтен костюмнарыбыз җырга бию ансамбльдә минем әйтәсем килә. Безнең биюләрнең икенче тормышлары бар, шуңа күрә егетләр матур итеп кенә биюләр. Ул костюмнар алар халыкта, алар иҗатта, алар һаман да сәхнәдә. Шуңа күрә алар җырга бию ансамбльдә костюмнарында элеп торалар. Бу бит инде бер каранам өчендә музей экспонаты бит инде бер каранам. Шуннан да әле эшли торган экспонат. Моны киеп бийләр шулай. Шулай менә һәммә киеп бийләр. Әле дә киеп бийләр. Харас син аны, шуннан да бик тә истәлекле костюм. Безнең татар халкының костюмнарының һәм гомумән татар халкының киемнәренең никадәр зәвыклы матур икәнлеген татар дәүләт җыр һәм бию ансамбльнең биюләренә карап аңларга була. Менә шуны әйтәсем килә, мин бит кичкенә чакта карап үскән кеше бит безнең Казан күрсәтәдер иде. Хәтерлим, мин үзем биюгә бик гашык кеше, 9нчы сыйныфта бетергәч үзебезнең Илеш районында Егыр дигән бию ансамбль, Егыр Саут күбере башкортча Егыр була инде. 9нчы класста нәкъ шул бию өчен генә шунда барганы хәтерлим. Һәм менә әле искә төшердегез. Алар бөтенесе дә менә шушы биюгә гашык булудан иде. Биюгә мәхәббәт. Ул бит үзенә күрә бер мәхәббәт бит ул бию. Башкортстан Республикасы ул бию торган республика. Инде без бераз гына теге ничек әйтим, иҗатка кирип киттек. Мин әле балачак турында тамашачылар да ишетәсе килгән сүзләр бардыр. Менә балачак. Ул бит балачак гомернең иң самими, иң рәхәт вакыты бит инде ул. Менә шу Казанда, сез безне Казан егете бит инде тумышыгыз белән. Сез кайда укыдыгыз? Казанның кайсы мәктәбендә һәм гомумән Казан егете буларак? Мин укыдым 115-нче мәктәптә Беломорский урамында, ул жилплощадка ягы, без баракта торадык. Баракта? Баракта, ике жилы барак, озын гына коридор, бөтенесе велосипед белән йөридек, малайлар, кызлар белән әнине шунда ашарга пешерәләр. Безнең бүлмәбез бик тәү ул вакытта. Ул 28 квадрат ахырсы хәтеремдә. Минем өчен бик тәү. Ул зур санала иде. Зур иде. Утын белән җагадырык, су ташыдырык. Ну, шундый тормыш, колонкада әниләр матур итеп кенә керләр уялар, бөтенесе бергә. Сарайлар аерым, туалет урамда. Шулай итеп без яшәдек, аннан соң квартира бирделәр дә. Әтигә без күчтек Забайкальский урамы.
2 бөлмелі фатирда, 6-нчы этажда, 87-нчы мәктәпкә. Күчтегезме? Мәктәп белән мин укырга аны хәтта бик яратып җыри торган кеше түгел. Чөнки ул вакытта инде мин химиклар сараенда кретовларга биргә Йөри башладыгыз. Ләгем сәбәбе ничектер булды. Бер йөргән кызым ул вакытта әле җыри дип әйтеп булмый. Затып кына теге Ничә яшьтәсез басыз вакытта? Ул бу 12 яшьләрдәдер. Юк, 10-11 менә шул тирәдә. Мин алар көтеп утырадым аларга карап. Мен әйтәм, көн сайын җырисың бәрі әйдә. Шунда әзрәк физкультура бар. Нәрсә эше бар инде мен үзем алдым. Алар эшләгәнчә мин аны эшләп тә куйдым уже хәрәкәтләрне. Шуңа күрә ничектер киреп киттем, мин ашады. И шуннан заманасы килеп җитте. Укуны мин 8-нчы классны бетердем дә 14 яшында Җырхан бию ансамблена 1985 елда Җырхан бию ансамблена эшкә кирдем. 14 яшьтә. 14 яшьтә әле паспорт юк. Ул паспортны Римгалиевна рөхсәт кабиндан рөхсәт бирделәр. Миңа эшкә керү ул вакытта бит эшкә балаларга эшкә 14 яшендә ярамый. Әлбәттә. Ну миңа ничектер бирделәр. Чөнки минем теләгем бик зур Җырхан бию ансамбленә кергән. Беренче тапкыр ансамбльгә килгәч, Раил Габдрахман безнең данлыклы биюче, Татарстан халык артисты Жета дигән хәрәкәт бар. Ул менә балетный залдан бер тапкыр атылып китте дә аяклары була итеп, мин күзем шакламый әйтәм, гомеремдә мин моны эшли алмыйм дип. Аннан соң эшли башлагач, төрле вакытлар булды, авыр вакытлар да булды. Чөнки минем бит образованием юк. Ул вакытта миңа 14 яшьлек бала. Римгалиевна ул вакытта саңгы җитәкчесе, ул гастрольдә минем свидетельство Томаштан свидетельство бар. Таныклык белән ул җыри. Шуңа күрә рөхсәт бирәләр әниләр. Мәктәп мин 8-нчы классны бетергәч киттем Кировский районда бар вечерний мәктәп. Эшләгән балаларга менә мин 10-нчы классны шунда бетердем. Гастрольләргә йөреп, кич белән вакыт булганда шулай итеп чектер үтте. Аннан соң китте, аннан килеп җитте армия хезмәтем. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның халык артисты һәм республиканың баш биючесе дип әйттем инде Айрат әфәнде Хәмиятов. Айрат әфәнде, ул вакытларда бу совет чоры бит инде 14 яшьтән сез ансамбльгә килдегез. Армия сезне урап узмагандыр бит инде. Мисафна туры килдем. Әйе, алып калдылармы сезне армиядан? Юк, алып калмадылар. Чөнки минем үземдә барсым киләдер армияга. Беренче тапкыр мин ул вакытта проверяция итәләр военный ансамбльләргә. Беренче тапкыр мин Севастопольгә бардым. Анда мине алмадылар. 2 сантиметр колым әзрәк. Шуңа күрә колның озынлыгы. Аннан соң мин киттем Самарага, Приволжский военный округка, анда шул ансамбль песни пляски. Шунда мин 2 ел хезмәт иттем. Анда миңа проверяция иткәч, балетмейстер и начальниклары ансамбльне әйтте: "Ну, татарин, урысча, ну, татарин, если ты к нам не придешь, в другой ансамбль пойдешь, я тебе җирнең икенче ягыннан табып, бәрбез монда алып киләм" дип. Анда инде без 16 хезмәт иттергән егетләр, калганнары вольно наемниклар, артистлар, зоргын ансамбль, хор, оркестр, бию төркеме. Анда без сакны яхшы гына мәктәп үттек, чөнки трюклар өйрәнеп, әйләнеп, заманында беләсез, халык та беләсез, сез дә беләсез. Мин гармон биюендә әйләнәдерим гармон белән. Менә шунда мин бияләләр кидереп, резиновый итекләр кидереп әйләндерергә, чөнки көч белән ничек әйләндерергә кирәк, табуретка бастырып әйләндерәләр, итекләр кидереп әйләндерәләр. Һәм инде шуннан соң заманында армияның соңгы көннәрендә 9 майда танец саблемен Хачатурянның ритмы баран, шундый бик тиз
Һәрбер тагын әлегә дирим. Шуңа күрә миңа ул вакытта ансамбльгә кайткач инде минем өчен уже мин алар рәтендә уже миңа рәхәт ие. Мин уже не беләм. Демәк, сез 2 ел хезмәттә биюдән читләшмәдегез, киресенчә һөнәрегезне, осталыгызны арттырып кына кайттыгыз. Әлбәттә. Мәктәп инде улар үзенә күрә шулай ук мәктәп бит. Әлбәттә. Менә әлбәттә Айрат Хәмитов дип әйткәч, әлбәттә Ләйсән ханым, сез күз алдына китереп булмыйсыз. Икегез чыннан да ничә ел бергә сәхнәдә дә, тормышта да бар бит шундый иҗатта, шундый парлар бар бит. Берсен әйтсә, икенчесе күз алдына килер. Чыннан да сездә шулай. Сез кайда таныштыгыз? Ансамбльдә таныштыгыз бу? Әлбәттә. Иң беренче күргән көнегезне хәтерлисезме? Хәтерлим. Менә шул миңа 14, аңгар 11 яшь. Ул училищедан, Уфадан училищеда укыды. Уфада хореографическое училище. Ул каникулга кайтадыр. И Розалия Касимовна, Розалия Касимовна, аны иретәдер. Чиләк торадыр, залның пешмагында. Шунда әйләнеп, кай вакытны шунда барып киләдер икән. Шунда мен бер тапкыр күрдем дә, атылды, аннан соң армияда бит кич белән вакыт күбрәк хат язадыр им. Лисәнгә. Жарактан да булай хәлләрне белешеп. Аннан инде мин кайткач армиядан ул Лейсан ниле бетереп кайтты. Училищене Мустафина, Рәшит Мустафина, Розалия Мустафина данлыклы кешеләрнең кызы. Мен айтам, юк. Мин ул вакытта яшь, мин бөтенесе тибар итәләр, кызлар да карыйлар. Без Төркиягә барырга тиеш. Лемгалин әйтте, миңа парлы бию кирәк. Без килдек тә инде. Безнең минем бик хөрмәт итәргә, бик яратам, хөрмәт итәм Геннадий Фердинанд Мингазовичны, ул бит безнең Татарстанның халык артисты, ансамбль репетиторы, гомер буе ансамбльдә эшләгән. Мен әйтәм, Фердинанд абый, пожалуйста, безгә менә бию. Алар безгә Крәшин биюнең башмакларын куйдылар да, үзләре бигән Розалия белән никәгә нәнәк белән инде кадерлегендә. Безгә шул бийне куйдылар, и шуннан соң без киттек. Демәктән биюдә бит әлетан хис дигән әйбер бар. Әлбәттә. Аннан соң ис дигән әйбер бар. Дуэтны бер кайчан да булмый тамашачыга җиткереп, хисен дә, исен дә сизмәсен партнерның. Алга барып булмый. Шул вакытта мин аңладым, менә бу ис һәм хис, һәм инде тормышта, менә үзен ничек итеп тота, үзен инде гаиләдә, шул вакытта мин аңладым, чыннан да бу минем кеше. Һәм инде гастрольдә, Әлмәттә, Дружба пионер лагерында яшидер. Нигә тотып утырттым да тәрәзә төбенә. Мен әйтәм, мин сиңа әйләнәм. Ләйсән әйтә, синең машинаңда юк, квартираңда юк. Әйтәм, булар. Ул шаярып әйтте, мин аны Мыйкка шырнап куйдыгызмы? Һәм инде кайтып да әйтәм, нигә әйтәм, мин әйләнәм. Әйтә, кемгә? Сезгә ничә яшь соң? Миңа 21, Ләйсәнгә 19. Мин армиядан кайткан. Һәм инде әйтә, ярар. Һәм инде Гөлзада Сафиулланың концертында календда Ләйсән бей. Әтиләр әни белән бардылар. Әти кайтты да, мен әйтте, шабат. Ул вакытта нәрсәгә шабат әйтәдер, чөнки Ләйсән гаучы биюн бийдер бер үзен. Шуңа күрә ул аны ат формасында күреп әйтә. Шабат. Ризалык бергәч, мен әйтәм, Ләйсәнгә әниләр ул вакытта как раз квартира алганнар и машина да бар безнең. Мен әйтәм, машина да, квартира да бар. Мен әйтәм, среда көнне киләбез. Среда көнне без килдек, никах уктык. Шуннан соң ансамбльдә бер кеше белмидер. Бу май айында никах хәтерләмим. Отпускка чыккач 6 августта мен хәзер Ләйсән тагын мине орышайна. Әнине туган көне 7-се 6-сында безнең туй. Августның.
Ирез мені қазір там бітірелер. Мен шолым нелерін бұтыйымға бірге. Менә анекдот қояқты ол. Шындан, біздің тойдан соң енді отпускадан соң шыққаш, мен айтам, сен үйлендім, үйлендім, кімге айтам, біздің бітік кішін көзі шақмақ. Шындан, мені 2 жылға 30 жыл бола. Машалла. 30 жыл бірге. Бірге, іште бірге, жолда бірге, ижатта бірге, балалар білен бірге, ынықлар білен бірге. Шылай тұрып, матуритіп көне ешіп ятамыз. Гүл шулай болсын, әлбәттә. Мына кайбер кеше әйтә бит, ой, ничек ялыкмыйсыз сез гел бергә дип әйтәләр. Ул бит бергә йөргәнгәч, ул аерым үзеңне ничектер ятим итеп хис итә башлыйсың, шулай бит. Бу сездә шундай хис бармы үзегезнә калганда? Мәсәлән, кайдыр гастрольгә үзегезнә барырга туры килгән чаклар булса, бар, андый вакытлар. Мин яртай берне жоғалтып кайтам. Ой, әлесем белән, аны бөтен кешегә әйтә, җиңгарчы артыннан карап җөрегез, дилек костюмны кая булса да калдыра, мөмкин чөнки мин ултырда белмим. Лейсен булмаганда миңа авыррак, чөнки ул менә кая булса да бию куярга китсә, минем өчен урын таба алмыйсыз. Урын таба алмыйм. Андан соң бөтен җирдә безнең идә ут җанашак. Андан соң шалтырата алмыйм, утларны сүндердем, әйтәм, сүндердем. Әбәр ул шалтыратканда мен сүндерәм. Ул андан соң сөйләшеп бетергәч, тагын җандырып куям. Нигә алай? Мин яктылыкны яратам. Кабинеттан сабырда минем оппак. Мин яктылыкны яратам. Мин моторлыкны. Әлейсән булмаганда ничектер караңгылык бигрәк тә сезне күңелле төшерә, шулаймы шуңа да? Анда шуннан булай мен аңлата алмыйм, ул менә минем җанда булырга тиеш. Ул машинада да мине аягыннан тотып торырга тиеш. Шулай, менә шулай ул минеке. Ул Ходай Тәгалә биргән аны миңа. Мин димәктән, чөнки ул мине аңлый, ул минем хисемне һәм инде иҗатымдагы эшләремне ничектер анализлап миңа кай вакытны әйтә öğret менә хәзрәт менә булайдыр дип. Мин бит андай берне яратмыйм. Бер кайчанда. Шуңа күрә аны белән рәхәт. Ул бәхетле. Шулайдыр, әлбәттә. Чөнки ашарга идәмим пешерә. Шулаймы? Нишләп алай? Шулай яратам. Әти безне шулай өйрәтте. Әти гомер буе ярата да ашарга пешерә, чөнки армиядә ул корабльдә хезмәт итә. Һәм инде кок повар булып хезмәт итте 3 ел. Шуңа күрә безнең өйдә шулай ничектер Кабул ителгән. Кабул ителгән. Әлбәттә, ул менә шушылай яшәсәң генә, ул дөньяның тәмендә, ямендә беләсең, иҗатта да зур уңышларга ирешү, ул әлбәттә менә шушы яныңда шундый аңлый торган кеше булу, илһамландыручы кеше булу, ул яраткан кеше булу, ул көч дәрт бирә, әлбәттә шулай. Инде гаилә турында сүз башлаганбыз икән, мин бу сорауны бирмичә булдырам, сезнең бит 2 кызыгыз бар, шулай бит инде субханаллаһ оныкларыгыз, кичкенә кызыгыз бии аңламчы, шулай бит иде. Әле дә бии бездә ансамбльдә Аллаһка шөкер менә инде 7нче ел китте, училищены бетереп килде, 1нче килмим дигән, аннан соң 2нче ансамбльгә барам дигән, әйтәм, Зәгар кызым, бер сүздә кая барасың киләсең, шунда хәзергә бүгенге көндә инде яратып җырган ансамбльдә эшли, солистка булып ниндер биюләрне башкара, кай вакыт мин сызып атам, юк, аннан соң җитәкчеләр әйтәләр, Ретроныч сезне кызга карата түгел, сәләте бар, аздырак. Мин яратмыйм. Теге әйтеп йөрсеннәр өчен менә ул җитәкче булгач, аның кызы юк. Минем өчен бөтенесе дә бер. Әле аңар катырак та әлегә. Шулай була бит. Шулай. Үзенең бит матур итеп күрсәтәсе дә килә, аннан матур итеп үзен тотарга да тиеш ул. Аллаһ шөкер бу көнгә биткә кызылык китергән кызлар түгел. Икенчесе дә ала кызым инде Айгөл бүгенге көндә әни булып эшли. Игезәкләр бит әле, шулаймы? Икесе игезәк, өченчесе тагын бер кыз туды, Мәликә, Мәрия, Мәдинә. Аллаһ шөкер бик матур гына кодагы белән матур итеп кенә яшәп ятабыз, бергә гөрләп. Киявем дә бик тәртипле, бик канәгать тормышлары белән. Сез нинди бабай? Мин Мәликә әйтмешли, бабам мисене беркемгә дә бирмим. Шулай димени? Яраталар. Мин кай вакытны иреккә
bir tapqır men alар безгә килсәләр, залда инде залда ибетә. Астыска әйләнә. Әйләнә, аннан соң әзрәк bir тапқыр, bir кырымда bir тапқыр гына аларны ырыштым, кояш алдым. Алар өчен шок ие. Алар bir кайчан да андыйны күрмәгән балалар, алар торалар. Авызларын ачып карап, Балакайлар. аннан соң мин үзем кулландым, әйтәм, ярамый. Кыз балалар бит алар. Кыз балалар. Шуңа күрә иркә. Но вакытына киләләр, вакытына китәләр. Инде шундый бабай. Җәүт әйтә, Җәүт Шакиров. Хәл белергә киләләр дә хәлне алып китәләр. Менә шулай. Я капка жабылгач, ес кына китә. Bütün Нәби бабайлар шулай дип әйтәләр. Аллага шөкер. Безнең әни дә шулай ди. Эй, шатланып каршылам да куанып узатам дип. Менә шулай. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Айрат Хаметов. Барыгызда беләсез, биюче, режиссер, Татар дәүләт җырхан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе. Менә сез әйтегез, кызыгыз, кичкенә кызыгыз Сөмбелне биюче дидегез. Биючеләр алар бик иртә пенсияга китәләр. Шулай бит. Ничә яшьтән киттеләр биючеләр гомумән? Элек менә реформага, пенсионный реформага алдан менә 20 ел эшләргә, хәзер 25 ел. 25 елдан пенсияга китәләр. Димәк, әгәр дә 20 яшьтә бии башласа, 45 яшьтә инде пенсияга китә дигән сүз бит инде. Ну, сәхнә матурлыкны ярата. Ансы да бар. Сәхнә матурлыкны ярата, ул ничектер биюче биләрдә җиңел булырга тиешләр, ул бит инде бар. Яшь үзенекен әйтә, барыбер дә. Менә үз балагызга карата сез бу профессия, ул матур профессия. Әлбәттә, бу һөнәр матур, карап торырга җиңел кебек. Ләкин мин үзем дә җатта, сәнгатьтә булган журналист буларак та бик күп тапкырлар күргәнем бар. Никадәр урысча бер сүз бар. Мин аны татарчасы газаплы дисәң, ул матур булмас. Изнурительный дигән сүз бар, бит. Ни күпме шушы изнурительный репетициялар үтәргә туры килә. Карагыз әле сез, бала училищега керә 7 яшендә. Әйе. Аннан соң 17 яшендә бетерә. Әйе. 10 ел укый. Аннан китә институтка. Анда тагын 5 ел бар. Әйе. Аннан килә, таңадан өйрәнергә кирәк. Чөнки ел алдыннан ниндидер үзгәрешләр була. Шуңа күрә бик авыр профессия, җаваплы профессия бу. Шуңа күрә көненә 4 сәгать эшләр, физик эш белән алышырга 4 сәгать буенда. Шулай. Авыр. Но хатын кыз булып калырга да кирәк, матур булып калырга да кирәк. Әйе, аларга бит әлгәдән дә сакларга кирәк. Гәүдә формада тотарга кирәк. Баладан соң, әйе. Шуңа күрә хатын кыз өчен мин әйтәләм, менә бергә эшләсәләр ансамбльдә бик күп гаиләләр. Аллаһка шөкер. Ничек шулай итеп китте ул. Традициягә әйләнде. Сез башлап җибәргәнсездер әле традицияне. Безгә хәтле бар инде. Бер кашан да уйламадым, авыр булармы, юк микән, мин аларга әзрәк кырысрак булдым. Мин аларга кашан да әйтмәдем, барыгыз менә шул юнәлештән, менә шунда керәсез, булай юк, үзләренә нәрсәтерләр. Алар шуны күреп үскәннәр инде ул син. Аннан мин аларга бөтенсендә рөхсәт иттем. Бу тормышта алар үскән вакытта бөтенсендә үтәргә тиешләр. Минем уйлавым буенча, парниковый бала булырга тиеш түгел. Айгыр үзе барадыр, үзе кайтадыр. Сөмбел үзе барадыр, үзе кайтадыр. Шул вакытта мин аларга ниндидер алар менә хәзер әти рәхмәт, әтим бик зур рәхмәт, син безне бер кашанда булай итеп тотып тормадым, саат ничә кайтасыз? Аның вакыты бар инде. Onun çartadan sonra уже ярамыйдыр. Сөмбел бер тапкыр әйтте. Мин үзем генә тырыштым килә. Әйтәм, кызым, проблема юк. Кызлар белән алар квартира снимать итеп, 2 генә айтылган иде. Сөмбел ипинең ничә тәңкә торганын белмәгән кыз. Мен әйтәдер, кай вакытта нәнәкә иле әни дәвнисе, менә монда 5 тәңкәгә арзанрак, менә шунда барырга кирәк. Мен хәзер кайткач әйтәдер,
Әйтте, монда бармыйбыз, монда кыйбатрак, монда азанрак. Мен әйттем, беләсең икән. Кеше туалетын җугач, мен әйттем, хәзер инде матур итеп үзенекендә җуасын. Шуңа күрә менә ул алар үтәргә тиешләр ул дине. Менә балалар дигәннән, һәм гомумән сез бит инде зур коллективның сәнгать җитәкчесе. Ул сәнгать җитәкчесе, ул бәлкем хезмәт кенәгәсендә шулай матур аталса да, сез бит аларга атай да, аларга остаз да, сез алар өчен җаваплы да, шулай хуҗа да. Менә бу ансамбль, алар бит барысы да сезнең балалар кебек, алар сезнең балалар яшендә бит күбесе хәзер. Бишләр бит алышынып торалар, әйтәсем килә. Биючеләр дә, хорда да, оркестрда да юнәлеш бара, тормыш урында тормый. Мин үзем үткән битенесендә. Мин яратмыйм йолдыз булган кешеләрне. Ул авырту. Йолдыз мәгънәсендә ул теге борын күтәреп йөрүчеләр. Борын күтәреп, мин дигән күрсәтә торган, мин аны үткән. Без аны матур итеп үттек. Син һәр көндә, һәр вакытта да кеше булып калырга тиеш. Әлбәттә. Шул вакытта гына җитәкче булалар, мин алар белән сөйләшәм, алар телендә. Мин бит үзем артист булган кеше. Мин ансамбльнең костюмерында, костюмерныйда кая нинди әйбер ятканын үземнән беләм. Минем шундый гадәтем бар. Мин иртән киләм ансамбльгә, тишенәм дә төшеп китәм костюмерларга. Костюмерлар белән сөйләшәм. Шулай итеп, әкренләп ансамбльнең 3нче катына хәтле җитәм. Анда соңна директорга керәм. Сөйләшергә. Минем гадәтем шундый. Мин күрергә, мин әйтәләр бит, күпне күрәсең, күпне ишетәсең. Менә мин шундый кеше. Ансамбль ул артистлар белән сөйләшергә кирәк. Алар телендә һәм инде алар белән элемтәдә зрәк кенә дистанция булырга тиеш. Әлбәттә, субординация, дистанция. Син үзең лидер булмасаң, алар сине хөрмәт итмәйләр. Әлбәттә. Шуңа күрә мин уйлыйм, бүгенге көндә менә Җырхан бию ансамбле рейтинг буенча Россиянең 3нче коллективы булып тора. Шулаймы? Карасин, афарин. Бу зур бәя бит. Бәя, чөнки менә мен карап торам, нинди ансамбльләр нинди, чөнки без ел саен яңа программа чыгарып торабыз. Укырга яратам, тарихны яратам хәзерге вакытта. Мәктәптәге укымаганны хәзер өйрәнәсез. Өйрәнеп яңадан, чөнки ул минем эшемә кирәк. Әлбәттә, ансыз мөмкин түгел, замана таләбе шундый, ул бит әле конкурентлыкка сәләтле дә булырга кирәк. Әлбәттә шулай. Мин әйтмим дә ярышу мәгънәсендә, республиканың йөзе булган, республиканың визит карточкасы дип әйтәбез бит инде булган ансамбль башкача була алмый. Ансамбль ул бер кеше белән дә, бер коллектив белән дә нинди конкуренцияга бара алмый. Чөнки ансамбль бүгенге көндә тарихлы ансамбль. Бу тарихлы ансамбль мин уйлап чыгарган ансамбль түгел. Минем өчен эшләнгән ансамбль түгел. Әлбәттә. Мин бу ансамбльне алган вакытны үземә беренче уен булды. Җырхан бию ансамбле булай да данлык, аны даны тагын да данлыларак булырга тиеш. Менә бүгенге көндә мин аны зур дип эшем дип әйтә алмыйм. Но минем өчен ул ниндидер тормышка үзенең ныкталыгын күрсәтү. Менә без районнарга күп җирибез, авылларга җирибез хәзер күбрәк. Авылларда без балаларга бушлай мастер-класс күрсәтәбез. Җыр, оркестр буенча, музыка буенча, һәм инде бию буенча. Ни димәктән? Мин үземне беләм. Авыл малайын, тегендә өйрәнгән. Әлфия апалар ниләр килгәндә булып, авызында әшеп карап утырасың. Иле ансамбль беренче тапкыр күргәч, менә шундый. Менә алар кайчандыр безгә кайчандыр килерләр. Шуннан авылдан. Авыл бер кайчанда бетми. Татар халкында. Вообще милләттә бетми. Тел булганда, сәнгать булганда, иҗат булганда. Без бит матурлыкны яратабыз. Әлбәттә, ул бүгеннән орлык салмыйсың икән, ул балаларның күңеленә шушы биюгә, җырга мәхәббәт орлыгын салмыйсың икән, ул каян үсеп чыгарга тиеш. Мин конкурентлыкка сәләтле дигәндә кем беләндер ярышу мәгънәсендә әйтмим. Сез әйтәсез, Россиядә 3нче дип әйтәсез икән. Димәк, шушы урынны тотар өчен ул бит инде бар, шул мәгънәдә әйтәсем килгән иде. Ул вакытта шул мәгънәдә әйтәм. Үзен тонусны тотарга кирәк. Тонусны, мыегынны икенче якка күзләренә карап, менә бу типәләр баш әйләнеп җиргә тиеш. 80
дән артығырақ кішіні 120 кіші ансамбльді. Олардың бітесінде тара керек. Менә шуңа әйтә бит, укый да булса чит илләр, сез бит чит илләргә күп йөрисез. Шул балалар, о бит җаваплылык барыбер. Аларның бит Алар беләләр гадәтемне. Син дә беләсең минем гадәтемне. Мен бит бик ялып тормыйм, куркып хаты тормыйм. кулы җитәкче. Сәхнә тәртиплекне, сәхнәдә демократия була алмый. Иҗатта демократия була алмый. Монда диктат та түгел, монда яратып эшләп һәм инде менә нәрсә уйлыйсың, дөрес мәсин, дөрес түгел мәсин, шул юлдан барырга тиеш. Диктат дигәннән без бик күп еллар элек ул вакытта Марсель Хакимович Сәлимҗанов исән иде әле. Менә безнең режиссерыбыз Наилә Нургалина Сабитова белән без интервью алган идек. Шул вакытта Марсель Хакимович әйткән иде. Режиссер ул диктатор. Режиссер ул диктатор дигән иде. Кемдер аны инкар итә, ләкин режиссер диктатор булмыйча була алмый, тәртип булмый дигән иде. Димәк, сез дә шул фикердә. Әлбәттә. Менә институтта укыган вакытны мен бит монда Казанда армиядан соң институтка кірдім. Ул вакытта академия, Казан институт, режиссер массовое представление. Укыдым. На төртте укыдым. Яраттым мен кынарны. Аннан киттем, битергәч Мәскәүгә, ГИТИСка. Үзеннән үзе кесәмдә 2000 тәңкә акча, әлдә хәтеремдә әни әйтә, балам, кая барасың? Әйтәм, ГИТИСка. Ничек ГИТИСка? Әйтәм, менә шулай, яни. Ишеген таптым, кірдім. Минем кебек әдәмнәр торалар. Минем образование хореографическое юк. Бар, масса представлений режиссер. Ниндидер предметларны мин белмим, училище бетермәгән. Историка ботанистны гомеремдә күргәнем юк. Яра, кірдім. Һәрбер нидә бар бит инде экзаменнарга хәтта лекциялар. Шул лекцияларга җирдем. Һәм соңгы экзаменны бирдем. Менга әйтәләр, 15 профессор утыра, академиклар утыралар. Большой театрдан бик күп кенә солистлар утыралар, данлыклы биючеләр. Мен әйтәләр, Татарда нинди матур, иң затлы балетлар нинди идем, әйтәм, Шурәле. Мен Шурәле беләм, кем композитор. Күз бала йөри башлады. Мин аны беләм, әйтә алмыйм. Авызым китте. Каушаудан. И менә бу кулакка ук керә дә моннан чыга. Ярулин диде. Бер кайдан да мен онытмыйм. Мен әйтәм, фәрештәләр ул вакытта булышкан. Шулай инде. Мен әйтәм, Ярулин. Ара барам. Чыктык. Малайлар белән бөтенесе Моисеев ансамбльдән, Березка ансамбльдән, Бурятиядан бик күп кешеләр. Көтеп торабыз. Списокта карыйм. Кеше истән карыйм, мин астан карыйм. Минем фамилия Хәмитов астан булачак, астан чык. Баш эшли. Карыйм, мин бар шалтыратам, тизрәк главпочта ул вакытта телефоннар юк бит инде. Мобиль җигрәм, әни, мәйтәм, мин ГИТИСка кірдім. Әни шунда җылады. Әни утырып җылады. Мин синең горурланам. Шуннан да кірү сәбәте ни өчен ГИТИС кирәк минем өчен. Булай да биюләр куябыз бит инде. Мине үлидер монда баргач, тагында миңа нидер менә затлы биюләр күрсәттеләр. Беренче дәрескә кергәч, миңа Фаин Николаевич Турян, безнең профессор, мәрхүм инде хәзер безне ул школына алды. Кечкенә генә үзе армянка, но энергиясе ашып торады, 80 яшеннән артыграк. Көн сайын дәрескә килеп, һәрбер безнең хәлен белеп, 16 кеше без, мин староста. Һәм мен әйтә, мен Фаин Николаевна, ничек бию куярга? Мин синдән өйрәнергә тиеште, миндән сине өйрәтә алмыйм дим. Ул вакытта минем күзем шакмак булды, мен әйтәм, ничек алай була, Фаин Николаевна, сез сезне өйрәтергә тиешне. Сез күбрәк беләсез. Сез иҗат кешеләре, без профессоры. Без сезгә теорияны беләбез, бирәбез. Моны аннан соң мин аңладым. Ул миңа әйтә, син бөтенесен дә беләсең, син хәзер кенә теорияны беләсең, методиканы беләсең. Менә шуның өчен аңладым. И
4 ел оқыдым. Андан соң қайтқаш енді мына сәнғат жетекші болдым. Эфирда язмыш тапшыруы без Айрат Ринатович Хаметов белән аның тормышы турында, иҗаты турында сөйләшәбез. Кемнәр генә безгә кушылдылар. Балачак турында сөйләштек. Инде хәзер без тулайым менә ансамбльгә кирип киттек. Тапшыру башында шулай әйткән идек. Сез әйтәсез бит инде, мин эшкә килгәч башта костюмнардан башлыйбыз дип әйтәсез. Костюмнар турында сорыйсым киләдер. Безнең татар халкының ул киемнәре, алар инде мин сәнгать үрнәге дип әйтәм, югары сәнгать үрнәге чыннан да. Костюмны мин әйтәдерим, миңа шундый костюм кирәк. Мин Кремльгә, Мәскәүгә кергән вакытны бөтен халык ах итсен. Мәсәлән диләр әйтәм. Мин үз милләтемне бер кайчан да Чабатадан һәм инде Галуштан күрсәтергә тиеш түгел. Мин данлыклы Татарстан дәүләт җыр комбинациясы. Без кая гына бармыйк. Иң беренче костюм кызларга да әйтәм. Автобустан чыккан вакытны 2 сутка барасызмы? 3-7 сутка барабызмы безнең как Франция, Ницца. Автобустан чыккан вакытны полный макияж, хороший улыбка. Кеше белми. Син ул калды, онытылды. Сен инде беренче көнне монда башлыйсың. И костюмнар буенча да. Костюмнарны карап музейлардан, ну музейда костюм, Менә телефонда да минем бар подписка борынгы татар фотолары. Мин язылдым, анда менә костюмнар чыга, борынгы фотолар. 17 еллардагы менә шундый. Минем өчен ул бик тә кирәк нәбер, мин андан күрәм дә әйтәм. Вот эскиз готовый. Ул мотор булырга тиеш. Ләйсән бигән вакытында ләйсән бөтен украшениялары бөтенсе көмештән. Мин яратам антиквар. Антиквар әйберләрен һәм инде ләйсәнгә менә специаль заказ итәдерим. Алкалары, борынгы чулпылары һәм инде муенсалары бөтенесе дә шун булырга тиеш. Ни демәктән кай вакытта син менә кеше алдына киләсең чит илдә. Аңлыйлар, бу консерв банкадан түгел икән бу көмеш. Бу чын тотып карыйлар. Шуңа күрә ул шулай булырга тиеш. Хәзерге көндә дә ансамбльдә шулай. Мин аның артыннан карыйм. Минем өчен ансамбльнең бу көндә без бигә вакытны менә безнең 2-3 пар аяк киеме бар. Бу көндә һәрбер биюченең 15 пар аяк киеме бер концерт алмаштыралар. Шуңа хәтле костюм бер айрым форум костюмнар чыга. 700-гә якын костюм алып чыгабыз концертка. Нинди генә син Парижда буласыңмы или авылда буласыңмы? Бәребер. Шулык костюм. Ал бит әле аяк киеме дә гади генә түгел, алар читекләр, алар кыйбат, алар күннән, алар Дерматина буламый, алар бер айга да җитмәячәк, шулай. Әле моның белән дә 15 пар булып та бәребер ремонтка бирәбез. Менә бүгенге көндә сез нинди программа өстендә эшлисез? Эзләнүдә дисез бит. Нинди уегыз, нинди идеягыз? Бүгенге көндә менә без бик матурлана мирас дигән видео чыгардык. Ул мастер-класслар. Бию буенча менә мастер-класслар, ничек итеп дөрес итеп биергә, ничек костюмнар киергә, менә бөтенесендә бар. Бик кыйммәтле, бу бик кирәкле материал. Ул менә мәсәлән шул район җирләрендә, клубларда, уку йортларында, ансамбльләрдә, мәктәпләрдә эшләр өчен бу бик тә. Менә каян алаларсың? Хәрминнән сорайчаклар. Каян алып булыр? Без аны менә Алла берсе үзебезнең концертлар белән йөргән вакытны тамашачыларга бушлай өләшәбез. Шулай менә. Концертларга килгән җәмәгать Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбльнең концертын афишасын күрсәгез, әлбәттә. Һәм инде сайтта җыр һәм бию ансамбльнең сайтында мәрҗәгать дип язып була, килеп алырга җыр һәм бию ансамбль. Мөмкин. Сайт аша сез инде белешеп килеп ала аласыз. Менә бу мин күрәм инде журналларны да күрәм, әйе. Менә булар бөтенсе дә шулай ансамбльнең эшчәнлеге турында бит булар. Әлбәттә. Бу кайда булса барганда презентационный материал. Бу кирәк хәзер
уйлап калам матуриятын әйтәсем килә юмор белән. Ни өчен Бакуда хатын-кызлар бу итеп исәнләшәләр, беләсезме? Я. Потому что мы битнесендә алтын балдык. Шулаймы? Җыркан бий ансамблен буклеты да шулай. Матур булырга тиеш. Аңлашылды. Матур, я. Матур итеп костюмнар, менә монда битнесендә иҗат турында тарих. Менә мен гомергә әйтеп киләм инде. Кайвакыт мине сүгәләр, син шул сүзне бер кабатлышына кабыл. Но минем өчен кирәк сүз. Ни димәктән тарихсыз киләчәк була алмый. Ансамбль тарих. Шулай. Шуңа күрә алга барырга тиеш, шуңа күрә без эзләнергә тиеш. Менә безнең дә вакытыбыз инде ахырына якынлашты. Әллә нинди сораулар бирәмен дигән идем. Сезнең инде Зәйнәп һәм Зифар ансамбльне Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зифар Билал ансамбль ул вакытта сорармын дигән сорауларым да бар иде. Тагын әллә нәрсә сорармын дигәнем җитмәде вакытыбыз кысанча каршы. Инде режиссер миңа инде ләнче тапкыр кысып алды. Шуңа күрә менә тапшыруы ахырында тамашачыларга әйтәсез нинди сүзләрегез, теләкләрегез бардыр бәлкем. Иң элек тыныч тормышта һәм инде бүгенге көндә тазалык һәм алдагы көндә матур итеп яшәргә, хезмәт итәргә, үзебезнең илебезгә, үзебезнең Татарстаныбызга һәм инде яңадан матур программалар куеп, Алла берсә матур итеп концертлар куеп, Россия күләмендә дөньяга чыгып, үзебезнең татар икәнебезне күрсәтеп, һәм инде милләтебезнең көчле икәнен күрсәтеп, һәм инде кем без татарлар дигән фикердә калып матур итеп кенә саубулашам. Амин шулай булсын. Шушы катлаулы да, мактаулы да эшегезгә без сезгә уңышлар телибез. Иҗат чишмәгез саекмасын, чөнки монда бик тирән эзләнүләр, әлбәттә, иҗаттан башка мөмкин түгел. Яңа программалар, бай программалар көтәбез сездән. Рәхмәт вакыт табып килгәнегез өчен. Уңышлар телибез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт бүгенге кичне безнең белән булганыгыз өчен. Нәгъ бер атнадан очрашырбыз, очрашканга кадәр исән сау булыгыз.